один из последних представителей той когорты дикторов советского телевидения, которые обладали особым профессионализмом, особым отношением к тому, что они делали, которые входили в каждый дом, я повторяюсь, как члены семьи, и которых очень любили и телезрители, и коллеги, и близкие, для которых они, безусловно, очень дороги. И я хочу, чтобы несколько человек, которые его хорошо знали, и все желающие, сказали, конечно, свои добрые слова про этого замечательного человека, профессионала с большой буквы, диктора татарского телевидения. Возрастный человек, что какая-то у нас все равно была общая в коллективе атмосфера творчества, доброжелательства. Махсус шуның өчен килдем, шушы кешеләрнең йөзләренә карар өчен, үзләрен ничек тоталар икән дип. Һәм бик гаҗәпләндем. Безнең халыкка, татар халкын үзебезне мактыйбыз, әмма безгә шул хәтле икейөзлелек хас икән. Шушы приказга кул куйган кешеләр, һәм аның белән бергә эшләп, аны киткән вакытында якламаган кешеләр, хәзер монда бик кайгырган кыяфәт ясап интервью биреп торалар. Мин үзем дә эштән шулай киткән кеше, шуңа күрә аның хәлен аңлыйм. Монда чынлап тагын сирлегә дә әйләнерсең, бауга да менерсең, ул син кирәксез кешегә әйләнү 1 минутта, 1 секундта. Аны шул хәлгә калган кеше үзе генә белә. Кеше юкка чыкканнан соң аларда вождан газаплау немидер бер чатка барлыкка килә микән дип уйланам мин. Менә шушындай уйлар белән килдем менә бүгенге җиназага. Менә ничек килерләр икән. Мин андый әйберләрне эшләсәм, бәлкем монда килергә уялыр идем. Мин менә аны рәҗеткән кешеләр бар микән дип аларны да карарга килдем шушы җиназа мөнәсәбәте.